Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Аллаға шүкір, жиылыштық кебек, машалар іштік. Бір кішкенегіне бір мәзәк шүнде бар. Мәзәк кебек әйбір болған хәл. Бір ауылда, бір танылған, бик танылған артистіміз концерт қоя. Концерт уақытында сұрайық. Міне бірінші рәтте отырған бір ақ-ялғы киген әбиден. Әбекей, бізге қазір бұл ауылға келергенме? Или екінші ауылға барырғама деп концерт қойырға. Әбекі бөліп тұрмады да, теңейтіп, олым сен екінші ауылға бар енді деп. Концерт қойырға. Міне мен сөйлесім келе. Сізге нешек, бізге екінші тапқат екінші ауылға ма, деп ауылға келерген? Қалырға. Қалырға. Олай ме? Келген. Аллаға шүкір. Аллаға шүкір. Демет, олайса, мына қалырға деп айтам келді. Тамашашыларымыз. Biz mında bana Cevdet abi şu anki gene nefsesi yaşıp turğanı yıl bitindi Cevdet abinin bu yaşlarında proyektağına tugul üzerinde юбилей yılı nihayet Cevdet Yılmanov pensiyaga çıktı zaman. Bir zor pensiya verdiler. 9400 so'm. Alkışlar bunda bana katlayın. Evet abi, sen burşurma. Bana pensiye diyenden bugünküsü günde en bay kişiler olan pensiyelerler. Minde şöyle bir Sılar bey, kiyim alası yok, oşarma alası yok, maşina alası yok, emirge salası yok, bir meselesi yok. Getirip bireler kartlara salalar, neresi alasın, bile şunu alasın. Bu sen bir emirge almışsın, sen acıkta. Gide Allah'a şükür. Да здравствует пенсионеры! Şimdi devam edip, hazır radyodan tırnak geçecek bir sözümüzün tam bir yaşışımızla yönetimine Mila Kuşur'da yıllar geldi. Gülnaz isimliyken, familyası İsrafilova. Onun jırları bilen başka bir şey veremez ikinci ilişkine. Mine hatun kız yazmışı deyip, hatun kız madhiya deyip, ne şunday bir jırını tırnap qaraydı. Gittik. Gülnaz İsrafilova.
Гүлназ Исрафилова. Менә моментта генә урыс теленә күчәсем килә. Чөнки сколько лет уже, по-моему, 5 лет, как нет его с нами. Галина Николаевна, вы не здесь случайно? Галина Николаевна Литвинова? Нету? Ну, обидно. Алай булган татарчасы дигәндә. Менә бу хәзер генә җырлады Гөлназ. Бит җыр ул ки язалар, сүз язалар. Булмаган кине менә аранжировщик дигән кеше бар. Ул теге музыкасын яза торган кеше инде. Ул начар язса, әйбәт начар әйбәт кине бозып бетерергә кирәк була. Начар кине әйбәт аранжировщик язса. Шушы әйбәт җыр килеп чыга. Аранжировщиктан бик күп эш тора. Шуңа күрә бөтен җырчы тырыша табырга яхшы аранжировщикны әле кайда барып җитәләр. Мәскәүдәр килә, Казанга баралар, Мәскәүгә, инде монда эзлиләр инде. Кемгә яхшы бер. Шундый аранжировщик бар иде безнең. Ул безнең дустыбыз Андрей Литвинов. Ну, 5 ел элек аны үтәделәр. Генә искә аласын килгән турында чөнки менә 5 ел вакыт үтте менә бу аранжировка. Әле ул ничек ишаны чыктыларга рәхәтле кулакка. Ул бик тырышмала иде. Ул ничек итте? Һәр вакыт килгән саен Андрей менә булай кирәк, булай ясарга кирәк дип. Ул миңа шул хәлдә иде. Не учи меня, я сам знаю, как надо делать дип. Аннары ул татар музыкасында, татар сәнгатендә җырлар яза башлады. Аның бик күп җырлары бар. Аның бүген көндә дә җырлап йөри. Мунир Рахмаев, Роберт Шангуров, Роберт Янгуров, Сафиуллина, Алина Сафиуллина дисеңме, Алина, ну, бик күп җырлар җырлыйлар. Шул иркә аның җырларын җырлый. Менә кеше юк, җырлары җырлый. Җырлары халыкта. Андый кешеләр күбрәк булса иде безнең татар сәнгатендә. Урыс кеше булса да, ул татарга, ул мине бер тапкыр бик катарлады. Нәрсә дип әйтте? Ул Мәскәүдәге аранжировка ясаган. Тегеләр мамар хат язганнар. Ты что нам татарскую аранжировку сделал? И эрни меня шаласу. Ты мне всю руку сбил, я теперь татарином стал. Андрей, мы тебя помним. Шуннан да алкышлар бар. Аранжировщиклар алар хәзер әйтик бармак белән генә санарлык, бөтен үсүдәге өлгерә алмыйлар. Бөтен артистларга ясарга чыгышлар күп иде. Үзегез беләсез, бүгенге көндә 1000 артык җырчы бар. Кая аранжировщиклар 1000 җырчыга өлгерсеннәр инде җырлар ясарга. Шуңа күрә менә җавап әйтеп китәләр миңа. Сезнең үзегез чыгарганмы, үзегез җитәкләп алып барганмы менә шушы татар сәнгатенең зур сәхнәсенә алып чыккан артистлар менә кемдәр бар бит инде алар менә үстәп әйтәбез инде. Алдан да әйткән идем. Башира Насырова. Менә Нурсәтә дисеңме, Илгәрә дисеңме, Ландышек Битзянова, аны инде мин ишеттемдә бер шулай шараштырып, әйдә яздырып карыйк. Мин күптән җырлаган юк, мин җырчы түгел дип мин әйтте. Менә чуть ли не кешеләтеп җырып теге давай яздырып, яздырып, эш җыр яздырып.
Шул үш жерден икесе әти куллары ялгышма дигән җырлар бик яхшы халыкка кирип китте, бу кенә җырлана. Ну, шулар җиткәндер бу инде. Шул теге фабрика звезд әйтте бит инде. Ondan чыккан артистлар битсиде. Миниханов, Салават Миниханов әйткән үче, Җавит абый булмаса, мин монда сәхнәгә чыгып та булмас иде. Менә аның фабрика звезд булмаса, сәхнәгә чыгып та булмас иде. Шулай. Менә Җавит абыйдан тагын бер сорау булай, тизген әйтәм. Артистлар, ярар, алар чыгарасың. Менә бүгенге сөтендә, хәзерге вакытта синең кул астында тагын бер артист бар. Ул җырчы түгел. Ул үзе баянчы. Баянчы. Менә ул ничек баян килеп? Ул рәхмәт аңа үзе килде, Җавит абый менә син белән эшлисең килә диде. Иде эшләп карыйлар. Мин әйттем, мин әйтәм, Адель дим, мин баянчы белән эшләгән кеше түгел, но эшләп карыйсым килә диде. Шуңа күрә әйдәгез менә. Тыңлап карыйгыз әле. Ничек без эшләр? Мин аны белән күп эшләмәдем. Ул үзе бик оста баянчы. Ул үзе белән ничек уйнарга. Но иретергә кирәкми. Тыңлап карыйбызмы? Китте. Адель.
шундай бір фестиваль, баяншылар фестиваль оештырасыбыз килә. Сезнең арабызда уйнаучы кешеләр булса, катнашыгыз безнең фестивальдә, әдәми чакырабыз жюри әгъзасы буларак. Киләсезме? Алла бирсен. Хәзер чыга торган, җырлана торган җыр турында бер-ике сүз әйтәсем килә. Айтуганнар, бу сезнең өчен. Айтуганнар минем хатымнан нәрсәле айтуганнар. Без бит татарлар шулай, исемнән белмиләр. Айтуган исеме, Шаһид исеме, Катыбырын исеме, шулай бит инде. Менә айтуганнар сезнең өчен. Минем хатымның әтисе бик матур уйный, бик матур җырлый иде. Аның бер яраткан җыры бар иде. Шулай сөйлиләр, яны үзем күрмәдем дип әйтергә була. Менә тыңлап карыйгыз. Мин аны бу концертта әзерләп тырыштым малайларга, әйтәм, әзерләгез әле дип. Айтуганнар сезнең өчен яшь наратлар. Сәхнәдә Рөстәм Егоров.
Tanıklıyı kuyma rəxət verəttirladım artda. Rəxət, indi devam etəmiz. Uyatırgan жүршінің турында бір сенің сұрауларың бар. Yok, soru var indi. Sorular көп indi ол. Cevdet abi, шығып кірдім, тезгіне шақтырып кірдім, бір ай бір мұны тұлғам, сенің машинаға кірдім. Сен бір яңа машина алғансың. Яңа. Ну, мына шын сұраламадым еңді, Cevdet abi. Көрдім еңді, мына көргенімде яңа машина алған. Ну, руле оң жақта. Сол жақта түгіл оң жақта. Тоқта. Аны мен түгіл. Мені бір-екі сөзін айтасың келетіге руль турындаймы? Менің бір дос малай алды. С правым рулем. Алды да, мен айтам, ну и как ты сырым тілінден? Білесің ма дейді. Наверное, қатын білет айырылышам. Мен айтам, нешлеп айырылышасың деп. Дейм, теге по привычке терезеге тікірген сайын dey қатын қалеген дейді. Ярыйны сен алмамызың. Вот менің яраш левым рулем. Әйбәт, Міне, бар ма екен мұнда шықты тамашашылар, оң жақтылы рөлдерлеріңізді алмаштырыңыз тезірек. Ертегі алмаштырып қойыңыз машиналарыңызды. Көп мі пар шартланыр еді? Көп бірсіз шартланыр. Шартлары едекен, шартланыр. Рахмет, енді әйдәңіз әлі, тұрмап кеттік әлі тағында біздің бик мұңлы жыршымызды өзінің мотор жырлары білән Башқұртстан жағынан. Башқұртстан жағынан Башқұртстанға келді, міне бұл концертқа. Айтам, мұнда жетті бәкәрден бик көп кішілер келділер. Бұл Башқұртстан жағынан келді. Әлі Уфаны ұзып кеткешті әлі, 150 километр деп арқа келіпті. Мен ұзақлар болғаным жоқ. Нендер айы, қасы яқтан? Узейтір. Узейтір ме? Ярар, тыңдап кетіріміз. Әйдеңіз, қош алыңыз, Зүлфире Сөнігатуллина.
Rahmet, zor rahmet. Men endi Boshqirdiston yoqlaridan kelib jetdim desem de bu arada ben hazırın Qozonda ko'shindim, lekin Boshqirdistondan joyda tabi qo'ynar ko'p salamlar olib keldim. Qadrli joyda tabi, sizga ixlosdan, meni har vaqtda da yerdan qo'li suzgan uchun, har vaqt qachon kelsam da eshiklarimni ochiq, ixlos ko'nglingiz uchun zo'r rahmatlarimni bildiraman. Ham kelajakda de bizning o'rtoq ijodimizni davom ettirgan nasib bo'lsin, o'rtoq notur ijodlar to'sin. Rahmat, bir qishonda meni joyda. Rahmat. Qadrli do'stlar, kelasi jo'ram mana bizningcha naq totar jo'ra. Shunga ko'ra edingizlar birga uyolmisha sahnaga menib jırlab beyib bir ko'ngil ochib сөйләштекме? Men jırlayım, siz beysiz. Ketdik.
Kullina. Kimler bildi, молодцы. Бүләген кіріп аларсыз, үзілігер. Рахмет зор етіп. Зульфира, бик зор рахмет сага. Менә без сиңа әйттек бит әле, апрель айында үткәрдек дип. Узган ел кергән шушы яшь егетләр фестиваленең беренче тапкырын шунда авторский номинацияда лауреат җиңүчебез бар безнең. Менә шушы җырчыны сезнең каршыгызга тәкъдим итәсебез кирәк. Үзе ул журналист. Үзе журналист. Әйе. Ну җырлый. Әйбәт җырлый. Чистай Мишәре. Мишәр, чистай бит ул Мишәрләрнең баш каласы. Мин буалый күргәнмен. Юк, анда таксиде Мишәрләр. Таксиде, да, монда уже вообще конкретный. Аның яртысына Мишәрләр, а чистай ул 100% Мишәр. Каршалабыз. Инсаф Гайнуллин. Тәргибли достар, сезгә үзегез үткән, ишеткән җырым бер өмет дип атала. Гөлнур Әйзат сүзләре. Дусларым сынатса дуслыкта, мәхәббәт өлгерсәм үле яшәүгә. Кыш бетми бер кайчан күңелдә, сакланса бер Чистайлылар бәрбәжында пускыл белән йөрмиләр. Инде җирдә табый чакыргач
килдем, бик теләп, бик шатланып, бик горурланып килдем. Җәүдәт абый чакырды дип. Без Җәүдәт абый белән 15 еллап таныштык инде. Менә шулай һәр вакыт ярдәм кулы сузып тора, һәр вакыт хәлемне белешеп тора, шалтыратып тора кеше ул. Шундый дуслыгым белән мин бик горурланам. Һәм әлбәттә инде менә ничек дип әйтим, Чистайны хәзер музей иттеләр бит инде. Чистай язучылар шәһәре булды, язучылар музее булды. Хәзер Казанны продюсерлар шәһәре дип атасак та ярый, чөнки Казан продюсерлар белән берлеге. Шуңа күрә менә шундый бер истәлек язучылар шәһәреннән литературный чисто подготовленный бер энциклопедик, белемле энциклопедик дәрәҗәдәге Җәүдәт абый Гелмановка. Акша дип торам. Бик рәхмәт. Без менә әлеге вакытны китапларны бик макулатура җыеп алай идек. Мин бик китапларны бик ихтирам итәм. Бик зур рәхмәт сиңа. Там бер тапкыр бик зур рәхмәт килгән өчен, бик зур рәхмәт катнашкан өчен. Инсаф Гайнуллин, Чистай егете. Карале гөрәсә. Мин хәзер сәхнәдә пешимәле бер минутка гына. Нәрсә? Тукта хәзер. Нәрсәдер эшли бу хәл. Берәр итлек эшли. Менә сәхнәгә бер кешене алып менәсен килә. Anlaşıldı. Hürmetli tamaşaçılar, hürmetli radyo dinləyicilər, hürmetli televizyon karşılaşan dostlar, sizin karşınızda Tataristan'ın Xəmr Rəsəy Federasyasının xalq artisti Mingul Ağa Ğaliyev. Ғажап кішесін. Шул қадар мен юмор дегеннен өзім мәлемні ерақ көрмеймін, конечно. Мақтелер да, Ишпай деген, Ишпай Түркімәлі, біздің композиторлар союзында композитор бар. Өзіне характеристика яғанларда, өзіне оқыға бергеннен. Оқыда, не знал, что я такой хороший человек деген болды. Җәүдәт дускайым, ничә еллар бергә менә әлегенә монда тыңлаган бит мен. Минем монда килгәч күрәм, мин үземнең шәкертләремне. Менә баштан кичек карыйм, Рөстәм Егоров җырлый. Ул минем шәкертем. Ижалдан таба бакарып мен генә белдем. Исинаны дустыктыр менә шу халык картына чыгара башладым. Амин Минан тыңлап да экзамен кебек минан тыңлап отметка куям. Бу әйбәт булды. Аны менә дускайым, аны инде күпме җырчыларны бергә Алимә, алып килдегез. Аны Мари илдән килгән Адель, Раҗап Балаев спортсмен бит ул. Хоккеист бит ул. Менә хәзер аннан соң әле безнең Кытайдан килгән Ахметҗан Галиев, Әкисә Турсунтай, аларны алып килгән кебек. Халыклар безнең тамашачы белән Ахметҗан Турсунтай. Шулай диләр, чөнки шулар тизәккә. Аның балалар туган сайын ничектер китеп бара торган булганнар, шуннан соң хәзрәт килгәндә моның исеме Турсунтай дип кушам. Бу яшәсен дигән сүзне аңлата. Турсын бу той дип кушканнар ул исемне. Бу егетләрман, шулай белсен дип килгән. Хөрмәтле дуслар, туганнар, мин инде әлбәттә монда килүемә бик шатмын. Менә залны күрсәм мен, шушы залга карасам, ничаклы туган дуслар булыр да дип, Коръән дускайым. Мин нәрсә дип әйткәндә уйладым да карале. Синең дә фикерең, минем дә фикерем, менә бу залдагы бөтен кешенең фикере дигән җырны әйтеп үтәсем килә. Ул инде Нәҗип абый Җиһановның Зәки Нурый сүзләрен язган кие. Нәҗип абый мине диплом биргәндә, молодец, тырыштыр бит дип диплом биргән кеше. Һәм шуны әйтәсем килә. Буласың килә, шаклы төндә ефәк үләнеңә
соласым килә. Җәен яңгыр, кышын карлар булып, кырларга явасым килә. Еркен үзәне бик ярлар булып, суым юлын соласым килә. Җырларымны синең көйләр өчен бер кошагым буласым килә. Юлчыларына җирнең сыйлар өчен чишмәне булып туласым килә. Yok, direkt gelen kaya yürümedik mi? Şaşı kapmadım sana deyip biremin abi. Миңгол абый. Кстати, Миңгол абый деп айтабыз һәр вакыт. Бер кашанда мебель динамика не япаны. Юк. Но шунда кесим килеп, чыгасын, не япа. Миңгол абый төнге эшкә хәтле бит алар белән җырлап утыра. Менә яшьләр, артистлар кайтырга килмиләр. Фәне ишеттеңме? Нинди әйбәт кешеләр менә. Төрле яктан киләләр. Улалар белән сәгать төнге эшкә хәтле. Миңа бер бала әйтә, мине Миңгол абый сәгать 1-гә чакырды ди. Мен тәртиптәсем юк төнне ди. Менә Фәни апа шудай дигәнме? Аллаһка шөкер, күршеләр бик әйбәт. Рәхмәт аларга шөкер. Безнең башкасыннан килгән дигән ялгыш дигән 6-нчы тарап дигән бишинче безнең ни кайчак үзгәртүгә ялгыш китә. Тегезләр кайгыра мин булабылар. Филармония после под нами дип Мин булабы бер кашакта дигән башкарганы юк. Һәр вакыт җәүдә килгәнә ди. Аны белән сөйләшәбез, шул көндә алып килеп бер җырчы да калганы юк. Бөтен җырчыны алдан мин булабы. Рәхмәт сиңа мин булабы. Рәхмәт дуслар. Минем күмәрем булса, минем хыялым шушы Илхан Шакировның авазын дәвам иттерү. Менә карап тордыгыз бит инде Рөстәм Егоров. Ижаудан аның талантлы бала Ижауга баргач, Удмуртияга баргач, аның белән җыраштырдылар да мине әнисе белән тыңлап карадым да гаҗәп бу бала. Баянда да уйный икән, музыкаль мәктәптә дә аны Ижауда калдырмакчылар иде. Мин әйтәм, Фәйрүзә, сеңлем, әйдә Казанга дип әйттем. Һәм үзенең улын талантлы улын булгач, үзенең Дитсар балалар бакчасының директоры Фәйрүзә ханым аның белән монда Казанга килде. Һәм теле нинди эш бар, бөтенсен тырышып, аны тәрбияләп үстерә. Һәм менә шуны әйтә, дускай, син яшь бит әле. Син бит мин армияга киткәндә туган бала бит син. Мин санам чыгарды 18 яшь, 5 ай. Менә шулай. Шуңа күрә дусларым, ни кара, пока канчминда зәрлем, әллә мөмкинлекне кайтасы бар, иләрне кайтасы. Менә монда синең җырларың бар күп, 200-дән артык 100-гә якын. Шуңа 76 минем җырны кушты дип әйтәм дигән. Бу минем җәүгә дуска дигән, бәхет теләп дигән язып куйдым, минем подписымны куйдым. Ой, Миңгол абый, бик зур рәхмәт сиңа. Хөрмәтле дуслар, тамашачылар, бу бит 48-дагы дуска олашып килдем. Мин якка бит килгәнем юк бит инде. Кайсы алып китәр йөртәләр.
Әле қой барып станцияға түштік, әле қой бір жерге жібермейлер. Теге июльный тішелер ашырып, кел жетінден, Аллахың жүрке жетіштім таған. Әміне, құрметті достар, туғандар, бұл дүнияға біз келгенбіз екен, юққа түгел дер. Әйді, Мен өзім нәрсе білем, esen вақытта шуны өзімнің шәкіртлеріне беріп қалдырасым келем. Шуңа көре біз қиялын біріншіден музыкаль театр үшін кадрлар әзірлей алуына ышандырып, бұтайығыз болуға тиіс değil. Екіншіден бүтін дүниедағы татар халқының балаларын барлап, Қозанда жайды лагерларда болып, олардан шәхіслер үстіріп, бүтін жерге торатып, бүтін милләтлерінің халықларының жүрегіне жылы болып, һәм оларның хөрмәтенә ие тұрған шәхіслер үстірәсім келе. Bu imanım kamil bulaşak, Xuday Tağalarımıza selametlik etsin. Cevdet, Duzkayın, biz birge Allah birta. Yemin, Cenab-ı Rahmet.
Hadi karayla. Sen bu ben hemen evlet kişi olup çıktım bir tane. Gördünüzler. Nokta şeşerim olanlar gidemin yana. Mikrofona kızında da ben. Uzatıp koyalım, uzatıp koyalım. Bir şunla gidemem, izletenle korkulmayayım. Yok, bana üşütüyor. Ömür boyu g'oshik bo'lgan kishi bunga sayqatga Memnun abi G'aniyev do'stlar. Alkışlar. Миңа 60 дип җөрим, монда Миңа бижырлап җөрим. Мин алай аны күп җырлый алмыйм бердә. Ул миңа әйткән, "Җәүдәт, әйдә синнән җыр сөясең" дип. Мин әйттем, "Юк инде мин булабый, һәрбер кешенең үзе эше булырга тиеш" дип. Минем үз эшем бар, җырчылар җырласыннар инде. Хәзер бу сәхнәгә чакырасым килә. Тагын бер яшь җырчы, якташым, дустым. Biz aның белән бик күп җырлар эшлибез, бик күп җырлар танышлар. Сез аны бик күп тапкыр күрдегез бу стиль артында. Сәхнәдә Гөлүс Хабиб Рахманов теләшү җигете. Nihayet çıktı. Rahmet almışlarınız için jırlayınız mı birge? Haydi. Kurmayın almışlarını. Ben şuradan bundan işim. Mıraşılar. Tın yıllara yalnızdan şöylesi. Şeşekleri Xəttiri gibi giyarsın dillərlər Ağ şəşəklər Gire yazılar Akıllıdılar İnglik hovanı Atlayanlar Işık arası var Eğdirsinle yaşlık devamı Ağ şəşəklər Gire yazılar Yazılar kille, birlikle kuş hisler şırdan Kevserlerge mengi uyulup kalmam Sözlerini senin önüdüman Şeşekler alıp gire yazılar Akıllıklar İnglik hovanı Akıyanlar ışık arası var Eğdirsinle yaşlık devamı Bu bir kamerler Uzun gidem Eyvallah Yazır şunu Tüsüz yaşlıkların Hadiresi İdir sakları Şumut şeşekler Eydirsinler Unutulup kalman ak yollar Ak şeşekler Alıp gile yazılar Akıllıdılar İnglik havalı Akıyanlar ışık arası var Eğdirsinle yaşlık devamı Haydi çıkanlarımız Gile yazılar Akıllıdılar
Ансы кирәкмәй. Я табый. Рәхмәт. Гөлөс. Шунларга кавырыйм. Туктале, әйдә. Икенче җырны җырлап алдыңнан мин бер Зур рәхмәт. Аха. Син тагын җырлапмакчы буласыңмы икән? Алай да хәлбәттә. Менә татар эстрадасында бер һәрбер җырчының практически кушаматы бар. Мөнир Рахмаевның энерджайз дисәләр, Гөлөснең электровеник. Ничек? Электровеник. Электровеник. Хәзер менә мин сезгә берәйбер күрсәтәсем килә. Илнур Симондамы? Илнур Симондамы? Монда. Менә туктале, хәзер әйтәм. Бишәй итмәле ди. Кысылмалы ди. Менә сын бирә. Монсы бит аның җырлый торган, монсы сөйли торган. Әмма менә шундый бер күрсәтәм хәзер. Мин җырлыйм. Шундай әйберне мин үземнең хәлләрсезлегемә бүләк итеп бирдем 25 еллык нәтиҗә. Алгышлар җәмәгать, алгышлар. Мин бер мидер әле, кем ясады, Илнур бас инде. Менә бу җегет менә шундый уенчыклар ясый. Илнур сиңа бик зур рәхмәт. Ул Бушка түгел. Бушка түгел инде. Но Гөлгә күрсәтсәм дә, монда да артистлар күргәч аптырап киттеләр мондый әйбергә. Но бу минем анакның иң яхшы уенчы, теге уенчы дип әйтергә инде. Батарейканы алмаштырып кына тор инде. Сезгә бик зур рәхмәт. Җәүдәт абый җырлый белгән вакытта җырлатып, истәлеккә калдыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Моннан 5 ел элек Җәүдәт абый җырлый иде инде ул. Хәзер менә шуны тыңлап, рәхәтләнеп утырам инде мин. 60 яшькә җиткәч, андый җырлау сәләтләре биткәндерме, анысын белмим, илә җырлаган юк. Элек бик җырлыйдыр иде. Җәүдәт, сине шушы яшь йөрәкләр проектының нинди концерты дидиләр? Яшь йөрәкләр концертының конкурсларда иң яхшы җырлаучы җиңүчеләр бәйгесе оештыруы белән котлыйм. Сиңа чын күңелемнән киләчәктә дә шушы яшь кызларны, җегетләрне шушы зур сәхнәгә аяк бастыра алсам иде дип теләп калам. Чыннан да Җәүдәт, менә әйтәм инде ул, мин татарча сөйләшә белмидер инде. Үзегез беләсез, хөрмәтле иптәшләр, мин укытучы булып эшлим. Менә мондагы яшь җегетләрнең, яшь кызларның шундый матур итеп татарча җырлауларына мин бик куанам. Үзегез беләсез, татар телебез юкка чыгып бара. Татар балаларыбыз татарча сөйләшә белми. Менә бүгенге концертта мин шул кадәр рәхәтләнеп утырам. Чөнки туган телебезне үстерүдә, туган телебезне саклап калуда минем тормыш иптәшем Җәүдәтнең дә өлеше бар дип беләм, хөрмәтле иптәшләр. Ляпов. Бик зур рәхмәт. Әші. Нигә? Син бар бик дигәндә генә. Бар, тотты. Мин уже сатып куям. Юк, мен бүтән дисеңме дигән анда да. Мин инде чәчәкләр монда. Җәүдәт абый. Чәчәкләр. Бу менә Айтуганнар инде. Айтуганнар. Hürmetli iktişler, Җәүдәт безнең кияүбез була.
келді. Мен мына шушы еш үйректер группасында жүреймінді. Қоя барсам да ертіп тұрып, бір қат ошақ түскеннен әрі хайуандар қорап кіргес, зырлайсың келіп тұра. Нәстәні зырлайып, өзім де білмейм. Міне, менің сіңлім ол қайтып шығып кетті. Татарша білмейдір еді. Шушы зәулет кеу, меңа бір жыл жазып берді. Сен гіне башқарасың арадай. Аны мен қоя барсам да бұндай кісінің зырлағанын ешіткенім жоқ. Ол не татарша ол, не орысша ол. Мен құлабай, сізден рұқсат сұрайым, бір гіне күткетін зырлап берейін бәрі шуны. Сіңнің сен бейіп тұр. Мен нешлеп тұрайын? Қорап қына тұрыңыз. Секіріп тұрмақшы едім, яларым. Секірсәңіз де жарды. Яларым. Ya dulla hittida dullay hikkat tintet yetta hitter ya dulla hittida dullay hikkat tintet yetta hitter ta hitta hittiga dalla musikimma nunni hitti hanundi Бітті жіктер. Шылап болмай Аны болма. дәрсімес болу, бұлайрақ намлақты, анықтағы бұтәдірек. Мәттәтәгі, олы түрін. Мәттәтәгі, олы түрін. Көктерәгімді жаным етек, мені сізіне шулай көрем. Көктерәгімді жаным етек, мені сізіне шулай көрем. Бұқыр, толықтан көргенде зырлайым. Бешімі әйдей бәрі? Мына зәулетке бір рахметлі, әзіреттіне қоманнан суланып жүрлі, зырлап жүр дегес, мен қоман зырлап жүрлі. Зәулет, сенің семьяңа саулық сәлеметлік, тигізлік, балаларыңа, ұнықтарыңа сүйініп, қуанып, түрініп, олардың рахатларында ешерге yapsın sizге. Біз сізді жаратамыз. Сол, кәтер, қасылды. Бек зор рахмет. Ой, рахмет. Ошалы бейін ақы. Гастроллерге алып шығырманар бейсізді. Фердус Тимаев үйрітті бейтәлі бір эксклюзивный вариант еттіріп бір малайны. Нар әлі енді жүршір, мен есілін апшырып кетсем нешік болар екен гастроллерге. Ой, Allah'ım. Прям қазір өп кетеміз. Рахмет. Bu benim автор Милоша Гатина, он издаемый Лоянов. Bu da почти чистая Мишель Алексеевский. Bana bit. Rahmet. Teşekkürler. Ay Allah. Bu benim jürşüm, bu konsertte katlaşmayayım dedi. Нишләп? Ha? Нишләп катнашмады? Икенче юлы син бит әле Икенче гастрольный юлы, турга җыйнасың хәзер. Гастрольный тур башланып җибәрә, җәләт ай булмышы көннән башлап. Алинар бик зур рахмет. Инде дуслар белән соңгы сорау дип әйтсәм дә була инде бүгенге шушы радиода дип әйтсәк тә эфирда име соңгы сорау дигәннән җәләт ай әйтте. Син кайчан җырлый башлыйсың инде минем җырда диде. Менә шул сорауга хәзер җавап бирә үзе. Bir sözünü aytayım da, Қойшан сіздің Милоша белән бергә 30 жыл булган турыгыз. Шул вакытны җырлый. Милоша сиңа багышлап язылган җыр.
Миләүшә апа, жыракманыз, бunda икәнме? 30 ел бергә торалар җамага. Бunda алкышларга тиештер инде, 30 ел бит ула. Бер хатын белән. Дуслар, шундан да бу җырны мен инде шын күңелдән әйтәм. Менә беренчедән гафу үтенәм. Дигәндә сүзләрен белмим. Икенчедән карап җырлыйм. Ярыйдыр бит. Фирдәүс Тимаев та карап җырлый бит. 7 тапкыр килеп китә була бер җырның эчендә. Нәрсә карыйдыр ул так мин ара. Мин алай итеп булдыра алмам, конечно. Карап җырлыйсы була инде җәмәгать. Менә шуннан да җырның сүзләрен язды Фердинанд абый Гайсин, көйін язды Җәләт абый Гилманов. Миләүшә апа, юратырмын, юатырмын дип атала. Алкышларның да булыр. Киттек сезнең өчен. Big zor rahmet sana.
Tağın bir 15 yılda tağın жылдасын деген. Çok rahmet. Миңа милләт исән. Bağlayın. Gülmele bir rahmet. Yarar. Gülüz. Так, işimize biz kadar. Çok tabii gülüz. Sınavı var mı bizde? Programı. Bunda basayım elimi. Bunda basayım elimi. Bir iki söz dinletesin ki. Kamila bir rahmet bu. Dikkaşının kızı. Kamila Samiroğlu. Her bir konsertnin uyuşturuda buluşçuları var. Şular burada bir iki söz dinletesin ki de. Bu neydi? Bunda yapılgan Tatar Inforum. Alır çereler. Bir zor rahmet alarga. Tatar Inforum. Tatmiye diye. Alarga bir zor rahmet. Alar bizge buluşalar. Bu festivalde iştirganda, konsert var iştirganda alar bizge her vakit buluşalar. Bir zor rahmet alarga. Bunda en başta yazılgan Россия, Tatarstan televizyonisi, Xabar radyosu. Alar da bizge buluşalar. Siz alarını tanınağız. Alar Kırıstan'da bizim Tatarlar için işleyler. Bir zor rahmet alarga bizge buluşkan işi. Alar olmasa bunday festivaller, bunday diler iştirglar. Bik o. İştirglar bula. No, halkka taratu için bik ağır bula. Şuman böyle unutmağız yeme. Tatar Inforum, Tat Media, Россия, Tatarstan. Bu bizden logotipinde yaş yürekler logotipi. Şimdi bik motor yüreklerden yasalgan bik zor rahmet sizge. Hazır bu sahnaga çakırasın kile iki jigitni. Alardan birisi şaltıratты мені неше yıl, 4 yıl vardır енді. 4 yıl. Şaltıратты da Жауат абай сіздің рәшкесі біз келе деп. Мен сіз кім боласыз? Мен есімім Айрат, менің үстім Марат. Біз бірге жырлаймыз, біз сахнаға шығасыз келе деп енді. Мен келегіз, алар келділер, алармен шыраштық, сөйлештік, келіштік. Мен елдісалар ясамын, но сахнаға шығарға сізге бұлышам деймін. 4 жыл ішейбіз. Бүгін күнде нешік болса да біздің бек алға бардық біз. Аларды білелер, аларды қазір танилар. Алар бар телевидениеда, көп болмаса да бар телевидениеда, көп болмаса да бар радиода. Аларды жамыраталар. Алар бек матур жырлайлар. Мен шулай жасадым. Алар бек матур жырлайлар. Сізге нешік шармекан екен білмеймін. İkisi de ilenmegen. Так что şarkılar, aytoğanlar, elektrik kiyevlerinde. Bizde kiyeva çıkan kızlar var. Etegiz yine sahneye şafrasın kiyle May terkebi. İşlep May, Marat, Ayrat. Kuştukta başları May terkebi. Peki ipigen May'la da atlayıp durur. May ayı. Ne mi? May terkebi sahneye. Şekilde usulleştirdi. Bağımızı kaldı, dönüşme canlı. Yattı sen kırmızı, seni şayan gözlerindeydi eskip sağlamdı. Uçlarından düşken sular, şurada hissedim bilgen. Melek izler sularından, belki verdim kapçıları, kuşları şerdim bilgen. Daha kızı olup kaldı, dönüşme canlar. Yattı sen kırmızı, seni şayan gözlerindeydi eskip sağlamdı. Смертельный номер. Sizge tağın koydur ilim, motor şırlar ilim, şakırsanız kulakta. Kadar kızı olup kaldı, dönüşmem canımda. Yaptı sen kırmızı, seni şayan kızlarım neydi, sen sağında.
sen gülmüyorum senin şayan gözlerine indizlip sarıldım Kader kızı olup kaldı Karaşlar canlar Yani sen gülmüyorum senin şayan gözlerine indizlip sarıldım İndizlip sarıldım Morat Ayrat Ой, бик зур рахмат, шундый матур көчле алкышлар өчен. Инде беренчебезнең җыр ул Җайлан абый Гилмановның җыры, татар кызы Альбина Баширова сүзләре. Һәм инде бүген безнең алдагы җыры һәм концертыбызның азакы җыры әйтергә була. Ул инде шул темага яшь йөрәкләр дип атала. Шулай композитор безнең Җайлан абый Гилманов. Киттек. Яшь йөрәкләр. Bir 20 yıl vardır indi şolay. 25 yıl elek min kimge de barmadım. Minnet bildiler, min ayttılar, sen başın katırıp жүрme деп. Mina bu kişi yanına elektim min.
Метен илхам, шундай башка әленди уйлар және кирәкмәгән уйлар. Әйдә яздырып карыйбыз диде. И ул миңа чын ничек кирәк яздырып бирде. Нота буенча бөтен әйберләре белән как полагаете инде. Мин аны җырчыларга бирдем. Беләсезме? Истә булса инде Алсу Абылханова Биегәле дигән җыр, истә булса Руслан Баһадур Әтиемә дигән җыр, Кызыма дигән җыр, дуэтлар, Алсу ниләр. Шул җырларны чыккач, алар беренче, менә минем беренче җырлар, алар миңа ни биргән җыр. Мин үзем шандым. Мин беркайчан да бер җырчы янына җигереп җырмыйм, син минем җырны җырлады. Киләм, күрсәтәм, мен шулай характа, мин сиңа сөяк бирәм, итен үзең истәп куеш ничек сиңа килеп. Җырлыйлар бит, Аллага шөкер, җырларым бар. Илхам, сиңа бик зур рәхмәт, син миңа бик каты булыштың. Минем достым Илхам Байтирәк дигән җегет. Бик зур рәхмәт сиңа. Шулай концерт ахырында тагын бер әзмә таныштырасым килә безнең җырчыларыбыз белән. Марат Зульфия Сунгатуллина, Диана Фахретдинова, Инеш Төркеме, Урыс малайлары, Адель Зәләлиев, Рөстәм Егоров, Айрат Мардамшин, Гөлөс Гүлгулин, Хабиб Рахманов. Аннары шулай килеп алар һәр вакытта китап ашыгалар. Бөтен Гөлназ Исрафилова, Адель Галиуллин, бөтен җырчылар кем булды монда, кем катнашты, аларга бик каты зур рәхмәт. Но бер кешегә, аларга тагын да күбрәк аңа рәхмәт әйтәсем килә. Ул мин булабыз сезгә. Мондай зур кеше, зур шәхес монда концертка катнашкач та, мин аңар бик шат, мин бик шат сезнең белән дус булырга. Сез минем өчен маяк. Бик зур рәхмәт сезгә. Айрат, Волков, ты где? Иди сюда. Менә мин рус теленә күчәмен димәк, Айрат безнең ул татарча сөйләшә ул, тырышса. Вот этот парень, это легендарная личность в татарской эстраде. Это первый человек, который начал делать аранжировки в компьютере. Не так, как раньше делалось там на синтезаторе. Это первый человек, который начал делать. Это дедушка, можно сказать, этих аранжировщиков татарской эстрады. Это человек, который много чего сделал для татарской эстрады. Это человек, который делает и, надеюсь, будет в будущем делать очень много чего. Айрат, большое тебе спасибо. Спасибо, что ты встретился в моем пути. Это человек, который, вот мы с ним встретились в 96-й бизнес-рекорд. 96-й, 95-й где-то так встретились. Я говорю, я хочу диск выпустить. Он мне сказал, да проблем нету. Принеси записи. Я принес записи, и мы выпустили первый мой кассету первую. Вот, спасибо ему. Да. Большое спасибо. Так что вот мы с ним 25 лет вместе, 25 лет работаем. Мы проект Розалиапа, это была вот его идея. Проект. Я ее воплотил. Я был, это, голова проекта это был Айрат, а многие проекты это был я. То есть Айрат нам давал направление, а мы бегали, решали все вопросы. Большое тебе спасибо. Вот, во-вторых, хочу сказать большое спасибо Наталье Петровне. Большущее спасибо Наталье Петровне. Наталья Петровна – директор Дома культуры «Юность». Потому что вот на эту сцену попасть – это большое счастье. Треснендер. Пая барсам да, 100 000, 140 000, мында безне кертеләр. Аллаһка шөкер.
Саша, тебе большое спасибо. Вот звуковик сидит наш. Всему вашему коллективу, Айрат, большое спасибо. Да, то, что вот мы провели такой концерт. Надеюсь, наш концерт сізге ұшады. Алла берса, 75 яшқа тағы оздырырбыз. Бек зор рахмет сізге. Бик зур рахмат, хөрмәтле тамашачылар, килгәнегез өчен, күргәнегез өчен. Тагын шулай очрашулар насыйп булсын. Барчагызга да сау-сәламәт булып яшәргә язсын. Сау булыгыз. Көтәбез Лейсән, җырлап китте. Инде менә хөрмәтле тамашачылар, сезгә әйтеп китәбез. Без бүген сезнең белән бергәләп менә радио тыңлаган шикелле булабыз. Ягъни менә өйдә радио тыңлап йөрисез бит, кухняда. Кулларыгызны күтәрегез әле. Кемнәр радио тыңлап йөри кухняда? О, 7-8 бүтән кеше бакчада йөриме? Аха, бакчада җир казый. Аха, бар икән, бар менә теге башлар бармы? Кемнәр радио тыңларга ярата? Менә әйбәт, яхшы. Шуның өчен радионы тыңлаганда бит үзегез беләсез, андагы артистларны күбесен күреп бетереп булмый. Без бүген менә шушы сәхнәдә инде эшләдек, шулай итеп, bütün артистларны да күрәчәксез. Алла бирсә, Ходай бирсә, бүген сезнең белән бергәләп без инде бер 48 җырчыны тыңлап китербез радиодан. Шуңа да монда алкышлар булырга тиеш, алкышлар. Хәзер дәвам итәбез. Җәүдәт абыйны көтәбез икән. Хәерле кичләр, киттек. Olma bir
Bugün Cevdet Gilbanov degan kishining bayrami, onun ijod kechasi, onu radioda ko'tarilar ekan. Shuning uchun so'rovlar biriga yoriymi deb so'raganlar edi. Shulaymi? Mana shuning uchun endi bir ko'pgina so'rovlar hazırladim Cevdet abi. Aylar mana boshlagancha shu motor bayramni, mana oldagi bayramlaring bo'lib endi sening shu yubiley o'ng'ayindan da, yangi proyektlar bilan da eng birinchi shunday so'rov. Mana qaysi yoqdan siz Eyderdiriz, senin diye ben. Sinde. Ben bizim Kazan jigiti. Kazan'da tuttum, Kazan'da üstten. Urus mektebini bitirdim. 30'ga hatle Tatarça sileşmedim. Hazırda yine sileşiyorsun. Allah'a aşkına. Çünkü hatun iletti sileşiye Tatarça. Rahmet ama. İkinciden benim eteği tileşi yanından. İyi yaktaşlar. Yani benim büyük dolarlarından. Mene bizim tiyak kadar kaytam, tileşeler etken oyunca tiyak kadar kaytam, biyak kadar kaytam. Bizde şuna tileşeler, biyak tileşeler. İyi, mene büyük doğa yanında anlayınca anlap kaytka şimdi, tege nişik. Bir şey kesin gider. İyi, tege değil. Anda şöyle tileşeler. Senin de kasa seyirseler. Anda aytıp, şolay bir dubiyazlar. İyi, ne bizde dubiyazlar tıkı değil mi? Allah bana söylediler. Ne anda senin de kasa seyirseler. Eşi katıp bilen. Zor rahmet Cevdet abi, büyük zor rahmet. Şimdi şundan da biz yaktaşlar da beyten. Çünkü bizim de şu yaktan bildiğinde tileşi yanlar bize şundan da tiyak, bu yakta tileşiler. Tileşiler var mı? Ve mintadan mesela bizim zamançılar şunu bir söylesin ki de Gülüz ile biz tuğanlar gibi
Чөнки аның бүгенге аның әнисе безнең Теләче авылында булган нигезебез бар, исән сау, әнисе шул нигездә яши, Аллаһка шөкер. Нигезебез исән сау Теләче районында. Шәп реклама булды бу минем өчен. Рәхмәт, рәхмәт. Инде менә радиода булгач бит инде сораулар бик күп була дип әйттем. Шуңа да карамастан инде без бик күп кенә яңа яшь җырчыларны тыңларбыз бүген. Чөнки сез аларның беренче адымнарын ясаган кешесез бит инде. Шуның өчен дә бер кайда да ишетелмәгән, бер кемдә белми торган җырчылар да булачак бүген. Тыңларбыз без аны радиода. Әйдә менә иң беренче бер җырчыны тыңлап карыйк әле. Кем булыр икән? Әйдә менә мин бүгенге көндә ул инде ике баланың әнисе. Без аның белән укыганда таныштык, ул әле студент чагы иде аның. Мин аны ишеттемдә, тыңладым, әйтәм, әйдә Лилия җырлап карыйк әле дип җырладык. Менә шундый җыр яздырдык. Әйдә менә шул җырны куеп карыйк әле, Лилия Погодина. Җырның исеме әйтте. Онытырлык та җыр табы, чөнки сез бүгенге көндә меңнән артык җырлар язгансыз, шуңа күрә дә онытырлык. Ләкин әйдәгез әле, менә безнең радио тыңлаучыларыбыз, тамашачыларыбыз тыңлап китсеннәр әле. Лилия Погодина. Jırlısam gilem
узган. Бу инде Җәүдәт абыйның сандугач булыр идем дигән җыры иде. Şeşek. Olmasam bizim alam. Ben yaratam şeşekler. Zor rahmet, bek zor rahmet dedi yapılacağını buldu. Sizin karşınızda elbette Cevdet abi indi şu sorularga kelgende bik bugünkü günde bik ko'p festivaller var bek bizim Tatarstanda şulay. Ул Россия Федерациясында да шулай инде, Татарстанда да күп инде беләбез. Татарчылар, Созвездие, Татар моңы, Вагап фестивальләре. Әмма дә ләкин менә хәзер узган ел беренче тапкыр булды, быел инде ул икенче тапкыр оештырып килергә шундый масштаб рәвешендә дип әйтсәм дә була. Яшь йөрәкләр фестивале проекты. Менә шушы проект буенча берничә калифа сүз әйтсәгез шәп булыр иде. Яшь йөрәкләр ул шундый проект, анда ул икегә бүленгән иде. Аның берсе хәвәскәр авторлар, авылда яши, авылда эшли, шәһәрдә яши, заводта эшли, җырлар язарга ярата. Менә шундый кешеләрне без чакырабыз, үзебезне бу фестивальдә катнашырга. Шул аларга булышабыз, менә бу сәхнәгә чыгарга. Без бу елны уздырганда, апрель аенда бер Әгерҗе районыннан бер кешене чыгардык. Аның җырын килеп җырладылар. Жюриның әгъзасы Риф Хабович Гытаули диде. Бу фестивальдә җырларга урын бирсәк, бу җыр беренче булыр иде ди. Ул кеше миңа шулай сөйләде. Мин ди бер 30 елга якын җырлар язам ди. Миндән инде бөтен авыл килде ди. Син композитор түгел, син җырлар язарга тиеш түгел ди. Ә без аның турында телевизордан сөйләдек. Ул әйтте, бөтен авылды томалатты ди. Менә шуңа күрә шундый кешеләргә булышырга дип шундый оештырган иде. Ә икенчесе инде менә бу яшь җырчылар, яшь дип инде мин шулай әйтсәм, яшь йөрәкләр ул һәрбер җырлый торган кеше, җырлый башлаган кеше, ул яшь йөрәкле кеше. Аңар булсын 10 яшь, аңар булсын 90 яшь, ул җырласа, ул яшь йөрәкле кеше. Мин шулай әйтсәм, шуңа күрә менә бу фестивальне исеме яшь йөрәкләр. Без аны оештыра башладык инде күптән. Бу фестивальгә хәвәскәр авторлар беренче ел, икенче ел булса да, бу инде бер 20 елга якын барды инде. Аның аркылы менә Гөлөстиндә катнашты, аның аркылы Илгәрәйләр, Наил Тиманаковлар, Нурзәләләр, Ландышник Меджанова, Иркәләр, Вадим Захаровлар үттеләр шул фестиваль аркылы. Аларга беренче адымда булыштык инде менә аларга чыгарга зур сәхнәгә. Бу артистлар арасында да киләчәктә кем белгән? Алар да безнең теге сәхнәнең зур артистлары булыр дип өметләнеп калабыз инде. Аларга күпмедер өлешебез, аларга булышабыз. Бер кашанда бер артистка әйткәнебез юк, без синнән йолдыз ясыйбыз дип. Без шулай дип әйтәбез. Өйрәтәбез сезне үзләрен сәхнәдә тотарга. Сәхнәне тотарга. Бик авыр әйбер ул, кстати, сәхнәне тотарга. Но менә бу фестивальне оештырганда без һәрвакыт әйтәбез, без өйрәтәбез сезне сәхнәне тотарга. Сәхнәгә чыгарабыз, җырлар табабыз, җырлар яздырабыз, шуның белән булышабыз. Ул бик зур булышу дип саныйм мин аны. Беренче адымнар ясау өчен. Теге хороший пинка дәлим диде руслар. Мин тагын мәсьәләсен килә, менә бу теге хәвәскәр авторлар фестивале турында бик зур рәхмәт, менә бик зур рәхмәт. Минем юлда очрашты шундый кеше, Айрат Илхамович Волков дигән. Ул миңа без аның белән очраштык, без сөйләштек, мәйтәм, Айрат, менә шулай, безгә шундый фестиваль бар. Әйтә, уйлап карыйгыз, оештырып карыйгыз, ул әйтте, мин бик риза, без аның белән бергә эшли башладык менә бу фестивальдә. Менә без бу залда Айрат Илхамович килмәсә, без бу залда булмас идек. Аңар бик зур рәхмәт, ул үзе дә монда, Айрат теге. Шулай ук бу залның директоры Наталья Петровна Ильясова, аңар бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Алар безне бу залга кертмәсәләр, мондый фестиваль булмас иде дип уйлыйм.
Андары әйттім итәлі көріс, яшы да бар, қарты да бар деп, міне әйді бұл сәхнеге біздің бір еш малайымызды шақырайық әлі. Міне бұл қойып әлі біздің эфирда, шул малайны. Сен сіздің білен кеше сөйлескеннен соң әйткенің әлі бик еш оқырға да кірмеді бұғай деп жүрді. Оқи башлады, бірінші курста оқи. Өзі ол Ижевск шақарында. Қызығаның есімі, аның қызығаның фамилиясы. Аның есімі Рүстем, фамилиясы Чүпшін, татар фамилиясы Егоров. Сіздің қашыңызда қамилі радио тыңдашыңыздар тыңдап кетеміз. Рүстем Егоровна. Егоров. Әлі шалтыратушылар жоқ, тамашашылар тыңшабайды, естілі. Рахмет. Тағын бір қатқышты алғыштар. Рүстем Егоровқа. Рахмет. Шыннан да біздің шақыртталар бетінде, біз студияда кіріп кетеміз бетінде, недеген сұраулар болмасын, келіп тұрамында сұраулар, елдіріп тұралар. Бірақ шыны ғана аңламын, шыны аңлатып берелі мына. Сен бет үзің инженер кіші, инженер, профессияң сенің инженер. Нешік сен жүші татар саңғатына, нешік жүші саңғатына, жыр саңғатына, продюсерлыққа келіп әләттің. Шысын аңлатып бейсәң еді. Мені қайсы уақытны қатын әрлегенде шылай бейті. Мен бейт инженерға келіп шықтым. Кім білен тұрам дейді қазір. Кірістенде мен өзен теплоконтроль заводында эшләдем. Шундан мине өлкә бақны бит направление бирәләр иде. Шул направление буенча мин укырга кирдем КХТИга. Мин шул КХТИны бетердем. Монда КХТИлар бар бит инде, сәлам сезгә. Да без это КХТИ кешеләр тыңларга тиешләр. Менә мин шунда укырга кирдем.
Мен шуны рәхәтләнеп бетердем. Шул бетергәч мине калдырдылар научно-исследовательская лаборатория кафедры инженерной экологии. Мен шунда эшли башладым. Булдым ведущий инженер кафедры инженерной экологии. Наукой занимался, даже диссертация язган кебек булды минде. Шулай имештер. Аннары килде безнең к власти Черномырдин. Ушла дип әйтте, денег на науку нет и не будет диде. Шундан соң безне әкрен-әкрен берешәр эштән чыгарга кирәк булды. Но Аллага шөкер, мин 95-нче елда булды, 94-нче елда мин шулай килеп чыкты. Битаман авылында, анда Дубязлар беләләр, битаманнар беләләр, Азат Низамиев. Без аны белән очраштык та, ул миңа әйтте, "Кара, син җырыйсың ди, әллә кайларда ди. Әйтә, безнең концертларда ул вакытта, безнең танылган җырчыбыз бар иде. Килмә, йөрмә дип җырлады бит әле. Кайфулла Абзал. Кайфулла Абзал. Вот шуның белән алар концертлар ишетеп йөриләр иде. Şimdi алар безне афишалар сорады, менә Марийга барасың, Чувашка барасың ди. Мин дурак кешесе, берәйбердә белмичә, ничек ишетергә, кайда барырга, бер кем дә белмим бит, име. Алдым бит дурак дигән били афишаларда. Килдем мин Новочебоксарск шәһәренә. Кирдем ДКга, мәйтем шулай концерт. Татар, знаешь, местных диләр, мәйтем, юк, җибәрделәр, бардым сөйләштем. Беләсеңме, ничектер, менә урысча әйткәндә интуиция бардыр инде. Мин таптым бит бөтен кешеләрне, кем белән сөйләшергә, кайда барырга. Шулай ишкарларда бардым, таптым, иштырдым. Аншлаг булды, беләсеңме, менә зал тулы иде концертлар белән. Но Новочебоксарскта әйттеләр миңа концерттан соң, бүтән мондай артистлардан килмәделәр монда дип. Әйткәннәр. Вот шулай дип. И Мариякларында җәргәндә, Марияклар. Хәзер моның турында минем хатын Шәлә улыннан минем бажаем бар. Бажай жизни дип әйтергә була инде. Бажай дип әйтергә була. Ул Әфхәт Хисмәтов Камал театры артисты, аны тамашачы белә инде. Ул ишеткәндә, мин шулай концертлар ишетергәндә килде дә миңа нәрсә ди, кара ди, Бажай ди, безнең ди Камал театрында ди, җәйкене ул вакытта бар иде 8 диге бушка бирә торган спектакльләр бар иде. Ул вакытта план буенча иде. Бәйдә безгә сөйләшәләр иде. Без менә бу Гайфулла белән җиргәндә миңа сөйләделәр Бәрәңге районы турында. Мария Республикасы Бәрәңге районы бар дип. Мин киттем шунда, анда сөйләштем. Бу 8 Бәрәңге районы, Маритурек районы алар белән. Менә белмим бит, нәрсә уйлап мин алалар микән алар. Ну, бардым, оештырдым. Әле мин белмичә, аны акчага оештырдым. Мин аны бушка оештырырга булган тиеш булган икән. Мин аны акчага оештырдым. Рәшит абый Шанхай шулай дип әйтте. Күп мәҗәрим брат беренче тапкыр акча түләделәр дип. Шулай әйтә бит, мин дә сиңа шулай дип әйтте. Ләкин акчаны сатмай яратмасын дип. Үч тиен акча бирдем. Шулай дип мин аны оештырдым да, и Бәрәңге районында җиргәндә мине әйттеләр, салаватны монда чакырырга иде диләр. Без ди 3 тапкыр бардык ди, ул безне послал диләр. Хәзер мин киттем бит, беләсеңме? Ул вакытта миңа что салават, что диге Гайфулла, мин алар вообще да белмим. Мин алар өчен мин аны тыңлаган да юк, рәтләп. Киттем бит салават янына. Таптым салаватны тагын Камал театрында. Таптым, сөйләштем. Бу җырак дип, мәйтәм, туктале, брат дип, какой җырак инде. Син дип чалларга күпме җырлыйсың? 240 дип, мәйтәм, менә турга чыгасың, 120 генә. Шулаймы дип мәйтәм, точно. Но әйтмәдем, что урман аша чыгарга килде. Короче, бирде афишалар ниләрем, аны оештырып кайттым мин салаватта. Аннары менә бу салават оештырдым, бик әйбәт кенә уңайлыгында узып китте концертлар. Кстати, мин беренче кеше, кем салаватны менә Татарстанда чиккә чыгарган кеше. Миңа хәтта салават Татарстанда гына концертлар куеп йөргән кеше иде. Диге салават буларак. Салаватны шулай итеп чыктык
чыкты и әйтәлек менә бу Чернобыльнең килде дә безне эштән и шулай февраль айында Салават белән очраштык. Бу теге Илһам абыйның 60 яшьлек юбилей алдыннан шулай сөйләшеп киттек тә мин әйтәм Салават эшсез мен нәрсә җыйсың әйтәм эшсез калдым. Әйтәм миңа да эшкә. Мен әйтәм мин шулай ди. Әйтәм мин хәзер вакыт юк ди. Ул миңа билет бирде. Шул Илһам абый юбилейна менә бу опер театрында булды. Без хатын белән булды бу концертта. Очраштык, бергә утырып сөйләштек. И ул мине чакырды үзенә эшкә инде. Мин ул вакытта кирип киттем менә бу сәхнә юлына 25 ел чыгалмый инде шунда. Һәм чыкмасын да инде. Aslında çünkü iyi менә шунда да тыңлап киттек. Әлбәттә менә бүгенге көндә дә бит шулай синең кул астыңнан чыккан җырчы бүгенге көндә популярлашып китте. Мотор җырлары бар. Әйдә шул җырчыны чыгарыйк әле шунда. Тыңлап киттек әле радиодан тыңлап карыйк. Аның исеме Әлимә. Фамилиясе хәзер белмим ничек, чөнки Киевга чыкты. Шулай мы? Мин белгәнчә Сафина. Сафинадыр инде. Сафина, әйдәгез, каршы алабыз. Диге кайсы вакыт әйтәләр. Без җырчыны белмибез, мәйтәм чыккач күрәсез. Чыккач. Әнә чыккач күрәсез. Киттек моңыз. Хәйри кич. See
Bizim başımızda da hürmetli, jürnun sevişi, milletaşlarımız, tamaşaçılarımız, dostlarımız gelsin yarayım mı? Hayırlı kişiler, dostlar. Mene min, en birinci, buralar kabuttu ne prичем? En birinci ulu rahmetlerimden min, şuşunday, матур, жылы, ихлас алқышларға көмек тұрған тамашашылар қаршында шығыш ясарға мүмкіншілік берген үшін. Хаминді зор сәхнеге ең бірінші адымдарымны 15 яшілік бала келеш таныштым мен бұл құрметлі Жәдідауи білен. Хаминді шушы құрметлі затыңызға ең зор құрметлерім һәм алқышлар бүгін Allah. Cevdet Bilmanov. Halime, birinci malayla Cevdet isim almışasın yemek. Sileştik mi? Sileşmedik. Cevdet abi, Allah'ın izgirifetleri olsun sizge. Birinci adımlar yasırға yerden bitkeniz için. Matur, zor, sahnege. Eşikler açmanız için. Hamindi, şuşunday, күркем кішілер янында шығыш жасарға мүмкіншілік бергеніңіз үшін, жырларыңыз үшін бик зор рахмет сізге. Һәм енді келесі жырымның бір тарихы бар. Менің әткәйімнің туған күні. Хатırlayın, менә бір 10 ел элек точно булган хәл. Может даже күбрәктер. Әткәйемә бір оригинал бүләк ясысы килгән иде. Һәм җәй тавыш утырганда. 4-нче ел. Ниченче? 4-нче ел. Нинди 4-нче? Или 5-нче елда язылып жүргән. Ярар. Сезнең шәмсез. Һәм инде җыр тавыш утырганда әйтәм, надо придумать. Әткәйемә бүләк булды. Һәм инде бик матур җыр килеп чыкты. Әти җырлый. Hey,
Başına. Бик рәхмәт Ислам. Бик рәхмәт Җәүдәт абый. Әтисдәге катышып, әтисендә җавап торып булмады. Мишә. Менә Әлимә үзе дә ул Мишә кызы име? Ул менә танышканда ул Мишәчә бик яхшы сөйләшә. Хәзер чипчишта татарча сөйләшә. Ма Мишә дә татар инде. Ну каймагы. Каймагы, кызларның каймагы да. Олар шулай бит инде. Менә Мишәләр бар микән? Менә, кстати, бармы Мишәләр? Күтәрәзләр улар. Юк, күп түгел икән. Аллаһка шөкер күп түгел. Алар теге мактанып йөриләр. Без татарның каймагы дип моны хәтта кыймак белән мактанып йөриләр. Белмиләр алар. Астабының хәтта сүт бар икән. Сирәк төбендә. Шулай ди. Бу кайталармыз аны. Бәрбит мәсәлән. Менә шул кыймак дигәндән инде ярар алсызсыз. Ятавик мисәгә бер банальнырак сорау бирим әле. Менә син үзең нәрсә ашарга яратасың, нәрсә ашарга яратмыйсың? Карәле. Давай башлыйбыз белән нәрсә яратмыйм? Ашарга. Ризыклар. Суга. Суга. Балык. Бүген ашамагансың ахырсы. Шу кисәгендә утырам суга исе килмәй. Да, суга юк, яратмыйм ашарга. Яратмыйм. Диет. Әмма калганы турында бер әйдә бер анекдот сөйләйм әле. Урыс белән татар шырашалар, име? Урыс белән татар шырашалар. Урыс сорый: "Слушай, татарин, а вы говорит, что вообще едите?" Татар әйтә: "Пишмак". А что это такое? Ну это говорит, когда картошка с мясом и все это завернуто в тесто. О, а еще что едите? Леш. А это что? Ну это говорит, тоже говорит, вот когда говорит, картошка с мясом и все это завернуто в тесто. А еще что едите? А это что? Это, говорит, тоже, говорит, вот все, говорит, завернуто, говорит. Вот все, говорит, завернуто, говорит, картошка с мясом завернуто в тесто. И что, говорит, только с картошкой с мясом? Нет, еще, говорит, прямяш есть. А это что? А это, говорит, когда, говорит, мясо завернуто в тесто. А есть что-нибудь без мяса? Вот, говорит, да, есть. А что? Костылы. А это что? Это, говорит, когда картошка в тесто завернута. Менә шул мина Мишуны яратам. Ла, әйдә. Онда алкышлар инде, алкышлар. Шул уңайдан менә ашарга дип әйттек инде. Мин все-таки есть почти. Күзәп тора, йөзгә җитмәдеңме? Юк, есть 110 килограмм. Но хәзер менә бер малайны куябыз име? Җырларга. Ул әле яшь, әле ул 10нчы класста гына укый. 45 килограмм алды. 45 килограмм. Аның әтисенә наказ бирәбез, бер 5 елдан соң 100 килограмм үстерсен буланы. Яме? Мин дә шундый идем, Җәүдәт абый. Менә хәзердә мин 92 килограмм. Менә. Алдалама. Булам, 100 елдан була бирсә. Менә әтисенә әйтәбез, что безне үстерсен аны, тиге итне ситәсеннән бар, яме? Ул безгә җырак яклардан килде, чөнки Мария Республика, Мария Төрек районыннан. Менә бик зур рәхмәт аңа шул җырак яклардан килгән безгә. Әйтә, тыңлап карыйбызмы? Куйыгыз әле шул җегетне. Куябыз, күчтән эшен әзер итер. Адыл Галиуллин. Сезнең башыга. Киттек.
егетебез, шырлар биергә оста егетләр һәм кызларыбыз, уйнап торсын гармунлар, агылсын дәртле моңлар, шатлык нуры мак күңелем атсынлар алсулданнар. غنيقول للأمل ve aşağılar nasıl yaşlı gideceğiz tabi sen bildiğinde bilesin benim mesela yaratkanla tozu min bitinde şöyle bir şekilde işte yani işte sen yaratasın kitlere min cemaat min bilepsin ise aytırgan mı? Ben Колбаса bilen it ipşe запиваем Coca-Cola. Yok evet tabi min bilesin min kukey yaratmam kukey gün sayın 4 kukey yaşayın şuna şimdi taza şaka mı? Görüyorsun ki ne için geldi bekesin kilmiydi yarar ne? Ne bize tabi yarar aşağılar azası tırıp dursun benim bilesin ki de injiner buldum onları sanatga kirip gittim koyağın aşamadın ben bilgenigine bir 20 yıl bilemindim sizni mana koyağın aşamadın şunlar turunda azırak aytip gitsen siz bildiğinde zamanında radyolarda da ne dedi radyolar açıp salavat bilen de şerif dedim mana var videolarda da koyağın edemene şunu edemene bir iki söz bilen aytım ilk birinciden Dolkan radyosu anlatmadınız mı radyoda? Yok mana şu radyoda min açtım ilk vaktinde Dolkunlar bunda var mı? Dolkunlar bulurga tişleriydi. Var mı? Vardır idi. Dolkunlar selam. Dege Ravil Nailович Rustamov деген киши bilen bir şıraşıp biz onu bir yıl jegirip jerip biz o radyona Allah rahmeti bilen 97-nji yılda 1 Mart'ta işli başladığan idi bu. Mine Dolkun Reisi. Antı birinciden. İkinciden Bars Records bilen eşlegende min alarga taqdim ettim. Mine bu Yaşilaklar proyekti dibinde. Şundan bu 2003 yılda bu. Mine как раз 2003 yıllar примерно. Da 15 yıl bulayken 20 yıl dip maqtanıp jerim ekenlerdi. Mektabede yaşlar bilen işleybiz, yaşlarını көтеребез, yaşlarını çağırabız. Mine alar bilen biz yıştırdık. Fabrika Звезд Tatarcha var idi alarda. Mine şunu yıştırdım. Anda o fabrikadan kim gine çıkmadı, kim gine jırlamadı. Anda bütün artistlar, bugün kinde zor artistlar, şuluk Münir Rahmayevlar, şuluk Salavat Minixanovlar, İlkeller, isimli alar bitse çıktılar, üttiler, mine şu Fabrika Звезд Tatarcha bildi. Minin конечно alar bilgeydim Yaşilaklar proyekti deyip. Bu alarını özgerttiler de Yaşilak diye Fabrika Звезд Tatarcha buldu alar, metep yarar. Onları barısta işledim min Rekords'ta benim bir zor proyekt var idi. Onu biz işledik birge. Ayrat İlhamovich Volkov, bunda oturuşu Rozaliya apa. Mine Rozaliya apa o benim eninin bir tuğan singisi. Şulay bir katkanda merhum Halit abinin yübüleyinde anıcarlağını işittim de bana kadın deydi, elle kimler yazırasın, elle kimler çıkarasın dey. Dedi, mine bitmiş maturdu, istedik yazırıp kaldı, mine bizim evinin dizabisi vardı, Rozaliya. Mene Rozaliya apa, evet, şu yazırabız, seni şulu katına da alıp gidip kazanға,
yazdırdım. Ayrat'a kürsüttüm. Ayrat etti bana. Davay ottuk şunday bir proyekt iştirip koygalı. Özbekistan bilen biz yasadık. Ezgine ikinci türlü. Bilesiniz mi? Rüzal Apaga o vaxtda 70 yaş bulsaydı bir 50 yaş. Biz onu Evropaga, bütün dünyaga çıkarırdık. Çünkü bizni şakırdılar, qaydan da şakırmadılar qatnaşarga, Evropaga şakırdılar qatnaşarga, degi festivallarga, nelerge. No, bizge aytdilar, Rüzal Apa'nın tağında apası var, Razi Apa, o aytdi, beylenip jermeli Rüzal Apa dedi. Şuna göre Rüzal Apa, bu Tristan'da Rəsəydə bir kanal da qalmadı, federal kanal bir də qalmadı. Kim kürsətmədi, kim söyləmədi Rüzal Apa turunda. Şunday bir zor proyekt bu bizim için. Şular жеткәндер bu немеде, мен менә шуның белән Qanağat булып яшәмәйди. Әле җатам менә Рүзәл апа тагында күчеп алырбыз без шулай сорауларга. Әйдәгез, менә хәзер тагын бер яшь җырчы, ул инде кайда гына булмады, кайсы гына дөньяның кайсы гына илен айкап чыкмады, барыбер яңадан кайтып җитте хәзер безнең янга. Карале беләсезме, бу бит ишетте менә бу концерт турында. Төркиядән кайтты, менә бу концертта катнашу өчен. Төркиядә яши бүгенге көндә, ләкин кайтты. Шушында менә Җәләт абыйны хөрмәт итеп, әйдәгез әле чакырыйк әле шушы җырчыны. Диана Фахрутдинова.
Диана. Рахмет. Диана Фахрутдинова. Фахрутдинова Диана. Шахенде шевени тағымдарайды. Фахрутдинова Диана. Зор рахмет. Қойт. Турцияға кетірген ата. Yok, мен ұзатып қоймақшы ем жайлы табылы. Çünkü білесің мені іші ұзатып қойырға келем. Қонақты ұзатып қойырға келем. Білесің мені іші. Кері бұрылып шыққасын үшін. Devam etemiz. Yatayımdan bile oturduğumda ben bizi yazgalıp da koyam, sızgalıp da koyam indi. Bit көп yıllar indi hazır hizmetleşlik etesinin şit tübekler bile, şit regionlar. Şuvaş'tan olmasın, Mari'il olmasın, Kirif ülkesi olmasın, elle koylardan koyta, Diana bütünde Türkiye'den onu koytup şitti. Şular turunda da söylep gider, senin kanmaymanında уже
заслуженный нелерінде бар болға инде менің уйлауымша инде бұл. Тоқтале, заслужен дигеш. Дигеш. Мына нәрсем бар. Индия Европа килгән. Нәрсәләр күрсәтмәкче. Нәрсә белән мактанмакчы буласың. Җамағат. Беләсеңме, Гөлөс? Күрәсезме? Бер кашанда кигәнем жоқ. Но менә бу радиога килгәч, кимичә булмас, наверное. Наверное, шулайдыр. Әйдәп басканда былай гына булмас ул. Үзем белән тирибез ул. Күзен күрә бугай. Дүрт күз белән карагач, ничек күрмәсен инде. Менә җамағат. Менә ичмасам продюсер. Менә шундый булырга тиеш, заслуженный кешеләр. Кеше әйткәнчә, халыкны көлдереп җилмә диде. Но бит мен аны биргәндә, менә кара, менә монысы почетный донор СССР. Bilmeniz deydi, 110 taqır kan verdim. Dige, bir taqır gazetede Danil Safarov yazıp çıkardı. Javlet abi 5 çilek kan bule gitken. Mena bir taqır, sol Danil turunda işte alğaç bir biletimi. Mena Danil bir taqır nerse değil. Bir şekilde de mena çaldıra. Sen nidi toygap yolga bastın değil. Meta milde var. No anda sen turun gazetede yazılı bit. Javlet Limanov toygap yolga basmadı. Жүгіріп кеттім, сатып алдым сол газетті. Бұл уақытта каток директор өшлеген. Данил Сафаров шуны ничек көріп қойған, білесің бе? Тайғақ жолға басқан деп айтпаған теге катокқа директор болып. Тайғақ жолға басқан. Екіншісі Көрінбей, міне, қариманы, міне, почетный донор міне болсасын. Кімдерде бар бұл? Бар ма? Мұнда болса 5 кішіне гіне болырған мүмкін енді ол. Бәлкі бүтінде жоқ. Мұнсысы? Қазанның 1000 елығына берділер, салават бірге. Салават еткен бойынша, бұл теге қалған пыстық нейді бізге беріп тіркелер. 5-ші елда түгел, 7-ші елда берділер. Бүгін біздің кішіге таратқаш, білмейлер әгерінде, бүгін де берділер, Бізге бермейлер бітері міне жауап табай. Сеға рахетлан шын бергенде? Алқышлар мұнда. Жайтабай, сен бұлардың мен осып керейін дейемін. Бұлай көрініп тұрасың, жырақтан дағын кіші кейсен еме қарайына барғанда. О, почетный донор тықлап кетті бәрі, мұндан ақ дейіп шайттың кетсін үшін. Еймәт бетінде? Кілмә. Донды ол бек ақшай бір. Барғы мұнда донорлар? Мен бірден бір. Бұл залда бүгін Жәулет Гүлманов бірден бір почетный донор. Алқышлар! Менә теге чет регионнар дигәч, чет ниләр дигәч, мен бит әле минем җырларны бүген көндә җырлыйлар мари телендә, чуаш телендә, уйгыр телендә, кытай телендә. Минемдә 4 тел шул җиткән инде. Урысча җырлыйлар, урыс телендә җырлыйлар. Бүген көндә ул минем җырларны җырламый инде, но Алла бирсә, киләчәктә җырлар дип уйлыйм. Ул Мария Республикада танылған жыршысы, исімі Алиса, фамилиясы деген бик матур Ши, Кіміш. Ши Алиса сахнада. Маршалымыз. Шагажала,
шушлалыш, йодашым тыйым шоны, изучёным жилалыш. Шереметом, шермардышла ваштарыш, тый возыктын мыят возым серышыклан ваштареш. Кандикала чуда жида, кушан женщина тулмаш, ерадым йодашым же кунам толана тулмаш. Кандикала чуда жида, кушан женщина тулмаш, ерадым йодашым же качым толана тулмаш. Уштулы шипичать, келшают таштыланы, тунчалалын уштулы шипичают ташмыланы. Мишки кисен тайылия, милок ловит землия, кая помни мила, помни йодашым ланхарлия. Годом мурашкилыш, кирардориш да вода, шурми годом милашкилыш, и ты весом ерадаш. Да улиже суркулкулын, сада штолын куркушла, да улиже эрмол спаминна куштаркамыжла. Питер Бажыровсу. Келбет алып. Индер алышалым. Хау. Рахмат. Алиса, Шей. Алиса, я думаю, был хороший тебе подтанцовкой. Танцор, нормальный танцор ведь тебя. От танцор кайгатны. Алкышлар, Жевдет абыйга, Жевдет абый Гитманов. Ана килә. Bu ilk zor kişi minimisi. Любимый теща. Тоща. Büyük rahmet. Kızışın. Он, конечно, вряд ли иногда. Там çünkü o ovin. Kire. Но бит yapacak. Hani bir rahmet sana kızışın. Bunlar sizlerde çeşme atsın, dipkiraktan kral düşmesin, film günlerine selametle hemşaflıklarla üstlensin. Üstünün dipkiraktan. Büyük rahmet. Okutuşular. Hani bir rahmet. Mana şaşkalar. Ne tоща bana ya tоща. Evet tоща. Hani tamam bir bulan geldi ben gelip tamam. Yok bulanlar biri alasız hırmatlı tamaşaçılar çünkü biz tabii şaşakka eskitme bu aynı değil mi Cevdet abi? Biz it yaratamız, bin kökey yaratam. Şuna göre hele vakit көп, 1-5-6 saat bunda olamiz sizin bilen. Qaytib kela alasız demek kesin keleyim. Mine dürüst bir-iki sözünü aytasım kelep, mine bu Yaş Yürekler Festivali, Yaş Yürekler konkursu dibinde, proyekti dibinde nişe getirgede bilmeyim anı. Biz biletті, mine biletteyme, anda yazılan hadiye koncert deyip, köpüntür akşacı yılın akşa, köşerile bu Yaş Yürekler fonduna tege üstürü için dibinde. Mümkünlük, her bir kişinin köp mü var mümkünlüğü, ne degende kişkilerine bir urnu tıra, ne şunda kelip salsağız, мен бик рахметле булыр идем. Теге концерттан мөмкинлек булса, саласы, булмаса, салмыйлар. Шулай бит. Аңлашылды. Мин салып кайдым инде $1000. Үзем ясадым. Шуңа көп мөмкинлек буенча, тегеде салалар. Мин рахметле булырмын. Менә чөнки бу ничә еллар инде эшлибез, менә бу фестивальдә бит даже менә монда концертны үстерүче акча кирәк, бөтен җирдә акча кирәк. Менә күпмедер өлеш булса, мин мондан түләр идем дип неберен, бөтен расходларын чыгарып булыр микән. Дөрес килешәм, Җавит абыйчыдан да бу проект менә мин тамашачыларга да, радио тыңлаучыларга да, безнең телевизор караучыларга да, чөнки телевизор караучы дип әйтәм, бу безнең бүгенге кичәбез интернеттан прямой эфир белән бара. Шуның өчен әйтәсем килә. Шуннан да бу проект, бу
bir nindi zor акчалар белән, зур суммалар белән, зур анда правительство рәвештә алайтырып оештырган проект түгел. Моны bütün көчләре белән оештыра менә Җәләт абый Гилманов һәм Айрат Волков, чөнки бу шушы Юнус кысаларында оештырылган фестиваль. Тагын бер кат алкышлаулар менә шушы кешеләргә. Шушы кешеләр аны Алла белсә, Ходай белсә, зур международный стандартларга чыгарсалар, бик шәп булыр иде. Мин дә сездән калмамын, Алла бирсә. Алла бирсә. Менә төшче чыкты, Җәләт абый, төшче чыккач бит ел бит инде бик кирәкле кеше дөньяда. Шулай бит инде. Чөнки төшче белән җәмәгать бергә тору, менә бергә торган парлар бармы төшче белән? Монда бармы парлар шундый? Төшче белән бергә торган. Җәләт абый тормый ел бергә. Бармы шундыйлар? Бар ана бер-ике кеше генә ди, ул беләсәгә бер-ике генә Җәләт абый. Чөнки төшче белән бергә торган пар бар име? Ул төшче белән тору это бомба замедленного действия. Yok, miniki bileyim. Çünkü benim bile tırmıyım. Dürüst, kayda bileyim de. Şimdi bağlar turunda da münasebet bileyim. Bağlar var, malay var, kız var, malay sportsmen bu gayet senin bir moşne kana şunu bilmem. Kızım var, Allah'a aşkına kızım var, malayım var. Rezide, Simon'dan mı? Yok mu? Kızdan kiçkine balası var, 4 aylık kına. Allah koridorda jeliler mi? Gider mi? Bala jel. Менә кызым бар, Резидә, ике ынагым бар, 2 яшьлек Рушан, 4 айлык Айсылу, рәхмәт аларга. Баба дип каршы ала. Малай. Мама дип озатып кала. Юк. Бездә әби, баба, бик зур рәхмәт аларга. Аннары малаем бар, Азат исемле. Азат улы безгә кайда? Пасады. Монда ул. Күренмәй. Азат паста түшәмгә тия башлады. Күренде, күрдегезме? Кішкене малай метр 90 гына. Метр 90? Да, бик зур рәхмәт. Ул малай минем 18 яшькә, 17 яшькә хәтле спорт буенча җирдә инде ул 4 тапкыр Россия чемпионы минем теге хоккей на траве. Шуның буенча. Ялкаулар, хоккей, ялкаулар уйны. Шулай дидем. Ну, ничек нәрсә булса да 4 тапкыр бит Россия чемпионы булды. Молодец, тырышты. Бүген көндә укый, шуның буенча тренинг кабылган. Молодец. Что-то күпчегә шәһәр захырса җир табы. Карады, менә мин хәзер сәхнәгә чакырып бу җырны куя торган җырны. Исеме ул әниләргә багышланган җыр. Әниләргә багышланган җыр. Минем төшче, ул миңа әни дә, чөнки ул минем шулай килеп чыкты, хатынның әтисе ул минем әни булды. И менә төшче белән минем әти бергә тора башладылар. Ул минем өчен әни. Вот чәп. Ул минем өчен әни дә, мине әни дип йөртә. Менә шул әниләргә багышлаган бер җыр куйыга дибез. Әйе, чыннан да. Алимов, Ленорга шакырган. Куйыга. Популяр җырчыбыз. Әйдә, киттек тыңлыйбыз. Ленор Алимов. Okay.
Бик тиз генә салаларын куеп җибәрде. Утыр әле әнкәй яннарыма, сине күргәч кайгым онытылган. Бик хәлем бар, ачуланма инде, сирәк кайдым туган йортыма. Сәламәтлек ничек сөйлә әйдә, тыңларга зармы тавышыңны. Оныттың дип рәнҗи күрмәдек, сине уйлый туган танырларда. Утыр әле әнкәй яннарыма, сине күргәч кайгым онытылган. Ник хәлем бар, ачуланма инде, сирәк кайдым туган йортыма. Утыр әле әнкәй яннарыма, сине күргәч кайгым онытылган. Ник хәлем бар, ачуланма инде, сирәк кайдым туган йортыма. Ник хәлем бар, ачуланма инде, сирәк кайдым туган йортыма. Сирәк кайдым туган йортыма. Эленор Алимов. Баксы да җәүдәт абыйга. Ярдан дебюты булган булды. Аллага шөкер. Рәхмәт җыр өчен. Дәвам итәбез, хәерле кич. Мәрхәбә. Бу минем әтинең бер туган сеңлесе. Makam verdi. Allah'a şükür ulumda 10 yılga arttırdı. 10 yıl yaşadı. Allah'ın şükürler.
Sizge koyun hasret getirmesinler. Amin. Güzel Akay. Хәзер сезне сәхнәгә чыгарасым килә. Менә шундый төркемдә аны исеме Инеш. Алар шундый бер аермасы бар. Бөтен музыкантлары урыс малайлары. Менә урыс малайлары татар музыкасын уйныйлар. Җырчылар инде татарлар. Но музыкантлары алар әйткән буенча безнең өчен бик зур ни булды бу. Ничек әйтергә? Теге алар бит инде рок дисең ничек уйнаган кешеләр. Татар не күчү алар өчен бу ничек әйтергәндә. Яңалык алар өчен. Алар бик озак елен алмадылар татар киләренә. Но хәзер аларга хөрмәтеннән карыйлар инде урыс малайлары татар җырларын уйныйлар. Татарча сөйләгез, нәрсә сөйлисегез килә. Алар барып аңламый. Киттек, тыңлыйбыз. Мин аңлатырмын, мин. Рәхмәт, җырларга китте инде. Беренче җырыбыз. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бәйрәм белән дигән җырыбызны җырлап киттек. Җиләк Германовның музыкасына язылган җыр иде безнең. Икенче җырыбызны җырлап бетәсем килә. Кичер менә дип атала шулай ук Җиләк абыйның иҗат иткән җыры. Лейсан Низамова сүзләренә.
бала табалар. Миннен түгел қорқымаңыз. Міне Лейсен де бұл күнде 3 бала әнесі болды. Sizden Allah verse tabii düşünüp kaytar. Şöyle vakit neydi? Eğitmeydi, eğitmedi şu öyle mi? Yok, no, yakışı bitinlisiydi Leysen. Şuna göre etemindi. Biz onu bilen tanışkanda o vakitte onlar 17 yaşlı kız idi. Bugün günde enisi 3 baba enisi idi. Rahmet. Siz ormadınız mı hali? Aşısınız gile mi? Yok biz spesiyel bütün Kozan'ın apşipitlerini çakırıp giderdik bunda. Kıstı bışkını, pilminini, şavurmanı, Burger King'ir, McDonald's, şu bütünüsü de var mı dayı mı? Şurada koridordayı mı? Şularını aşağı uçun deyip, sizge aşağı uçun deyip alıp geldik. 50% skidka tuğel, üsttep tuğlisiz, Allah'ın beyleri ayıya. Buşka tuğel, teneffüs, dostlar. Сейчас я 10 секунд запишу вот эту заставочку.